Килограммы 10 сумнан бәрәңге түйелгән машина тирәсендә шәһәр халкы айрыша күп. Һәр ярминкәдә аны Сөләйманов хуҗалыгы алып килә. Үзләре үстерә, шуңа да халык тәмле диеп яратып ала. Бәрәңге сатып алу өчен махсус чыктым, язга кадәр җитми. Элек үзебез утырта идек, хәзер вакытлар үзгәрде. Ярминкәдә бары тик Нурлат районы аграрийлары, шәхси ярдәмче, крестьян фермер хуҗалыклары үстергән һәм җитештерген авыл хуҗалыгы продукциясе куелган иде. Бөртекне шикәр коммун халык капчыклап сатып алды. Южная Ирс аграрий хуҗалыклары Нурлат элеваторы мул итеп бөртек алып килсә, Нурлат шикәре, шикәр комы, Нурлат сөте, здоровье җәмгыятьләре шәһәр халкын үз продукциясе белән тәэмин итте. Яңа гына пешкән ипи булка әйберләре, сөт, эремчек, кошкорт ите, бал барысы да киң ассортиментта. Ит белән тулы сәүдә рәтләре яныннан да халык өзелеп тормады. Биредә сайлап алу мөмкинлеге зур булды. Бәясе кыйммәт түгел, 280 сум. Итне дә күбрәк алып куйдык запаска инде. Пенсия алдык, менә бит акча бар шуның белән. Әйберләре җүн, әйберләре яхшы. Ярминкәдә Нурлатлылар әле яңа гына ачылган Нурлат деликатеслары предприятиесенең үзебезнең җирлектәге иттән җитештерелгән колбаса әйберләрен сатып алды. Иртәдән үк ассортиментны район башкарма комитеты җитәкчесе Әсгат Габдуллин карады һәм халык фикер белән кызыксынды. Соңгы вакытта шул африканская чума чыгу сәбәпле районыбызда теге ярмаркаларны 1-2 ярмарканы калдырдык, үткәрә алмадык. Шул исәптән халыкта безнең фермерларыбызда сыгый үзләренең товарларын китереп сатырга. Безгә инде ветеринарный службадан разрешение булгач, ачылгач, бу атнада инде тырыштык үткәрергә. Иң беренче шул зерно продукциясе тип басым ясадык. Без мондый ярминкәләрне киләчәктә һава торышының нинди булуына карап, тагын, наверное, кезгә хәтле тагын бер ярминкә үткәрергә планлаштырабыз дип торабыз. Самовар кайнап торды, теләгән кеше кайнар чәй дә эчә алды. Авыл җирлекләре ярминкәгә килүчеләргә үз продукциясын тәкъдим итте. Заречный авыл җирлеге алып килгән урман байлыгы, маринадлаган гөмбәне дә халык яратып алды. Грибов 7 сортов разного. 7 сорт гөмбә алып килдек. Тозлысы да, маринадлаганы да бар. Урманда үскән бөтен гөмбә биредә. Ирем белән бергә җыйдык, тозладык та, маринадладык та. Барысы да үзебезнеке, бик яхшы сатып алалар. Халык ярминкәләрне көтеп алган. Иртәдән үк үзәк мәйданда халыкның күп булуы шул хакта сөйли. Үзебездә җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясеннән тыш ярминкәдә кукмарадан китерелгән менә шундый матур итеп чигелгән кышкы аяк киемнәрен дә алу мөмкин булды. Авыл хуҗалыгы ярминкәсендә 63 сәүдә рәте оештырылган иде. Биредә 5 тонна шикәр комы, 50 тонна бөртек сатылды. Шунда ук ярминкәгә килүчеләр җирле талантларын чыгыштарын карый алды.